Сер түгел, безнең туган һәм иң гүзәл иске кулаткы бистәсендә бик күп матур һәм уникаль хатын-кызлар яши. Аларның һәрберсе турында романнар язарга мөмкин. Менә шундый хатын-кызларның берсе хакында минем кечкенә хикәям булыр, дип башлана әлеге котлау сәламе. 1959 елның 14 сентябрендә, матур көз айының иң кояшлы көнендә якташыбыз Дамира Калимулла кызы Улюкаева якты дөньяга туган. Җир шарын ямьләндереп яшәп килгән гүзәл бер мәлен бүгенге үзенең туган көнен якыннары, туганнары, хезмәттәшләре һәм дуслары белән каршылый бүген. Дамира Калимулловнаның дуслары күп, чөнки ул ачык күңелле, игелекле кеше. Аның турында бик күп җылы сүзләр әйтәсе килә. Аның начар кәеф, моңсу караш белән күз алдыңа китерү кыен. Ул бик уңай кеше һәм һәр вакыт аралашкан кешеләре янәшәсендә матур, яхшы, позитив кәеф тудыра. Бу бик якты кеше, ачык җанлы. Аның белән аралашу җиңел һәм рәхәт. Кешеләр аңа тартыла диләр андыйлар хакында. Ул тирә-юньдәге барлык кешеләргә, олысына да, кечесенә дә хөрмәт белән карый. Килеп кергәч үк сәлам, хәлләр ничек дип сораша. Бу дежур гыйбарә түгел, һәр таныш кеше турында кызыксыну һәм кайгырту күрсәтүдер. Эш белән дә ярдәм итә, киңәшне дә кызганмый. Һәр вакыт игътибар белән тыңлый, канатларын сынса дәртләндерә, юатырга сүз таба. Кадерле, чибәр, тылсымлы якыныбыз. Бүген сезнең искиткеч көнегез, туган көнегез. Бүгенге көндә кояш яктырак балкып тора кебек, кошлар моңлырак җырлыйлар. Әйләнә-тирәдә барысы да үзгәрде. Кадерле без, сиңа ныклы саулык, бәхетле озын гомер, җан тынычлыгы телибез. Уңыш сиңа һәр вакыт һәм һәр вакытта да ярдәм итсен. Сез олы бәхет татырга гына лаек. Шулай булгач, галәм сине һәр вакыт юмарт итеп бүләк итсен. Син үз чиратыңда аңа үз яшәешең белән матурлык бүләк ит. Без сине шул кадәр көчле яратабыз, озын гомер генә телибез. Безне шулай шатландырып, алда да матур гомер кичер. Якыннарың янәшәңдә булсын, балауныклар кайгысы күрергә язмасын сиңа. Тормыш, язмыш, алар төрле-төрле, ошамаган берсе-берсенә. Кемнәргәдер өеп бирә, кемнәрдәндер нидер күпсенә. Берәүләрне туганда ук зурлый, икенчесен сыный озаклап. Кемгә ача бәхет капкаларын, кемгәдер бикли йозаклап. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Үткән инде, хәзергегә сөенеп яшәсәңче гомерне. Котлы булсын синең туган көнең, син булганда безгә бик рәхәт. Бу дөньяга туганыңа, булганыңа барсы өчен дустыбыз зур рәхмәт. Ходай сиңа сәламәтлек бирә күрсен гомергә, әле оныкчаларны да язсын иде күрергә. Шушы шигырь бәйләмебез булсын бездән зур бүләк. Озак яшә якыныбыз, син безгә бик кирәк. Иң изге теләкләр белән Едихановлар һәм Азизовлар гаиләләре. Хөрмәтле Дамира Калимулловна, туган көнегез уңаеннан якыннарыгыз матур җырда сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Бик тиз үтсә дә ашыкмыйк олыгаерга. Вакыт мизгелдәй уза, охшап агым суларга. Үтмә гомер, узма вакыт узма, без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп яшәр шатлар, алар әле узмаган. Тик вакытларга кара
Китми йөрәк яшьлектән Күңел бит ул очар коштай Сөюдән, мәхәббәттән Үтмә гомер, узма вакыт, узма Без бит әле яшәп туймаган Гөрләп яшәр шатлар Алар әле узмаган Гомерләр бик тиз үтсә дә Ашыкмыйк олыгайырга